Яз һавасы, яуган карлары, чиста күк йөзе, бураны һәммәсе якын. Билгеле, күңелең тыныч булса. Кыш айларында җирдә хезмәт итүче халкым ялда итә дисәк ялгыш булмас. Ә кайвакыт табигатьнең матурлыгы белән соклану да җитә. Табигать матурлыгына кушылып, халкымның кылган гамәлләренә сокланабыз. Кыш айларында милләттәшләребез бик күп матур чаралар уздыралар. Иң кызыклысы иҗат фестивальләре дисәк ялгыш булмас. Алар бик күп. Кайда гына һәм нинди исемнәр белән генә уздырылмый. Халкым минем дигән фестивальгә без аерым тукталырга булдык. Юлыбыз Самара өлкәсе Похвестново районында. Эй, тугандар! Татар фестиваленә рәхим итегез! Әйдәгез фестивальгә! Фестивальгә рәхим итегез! Гаҗәеп күренеш. Уйнаклап торган юыртакны җигеп, бизәп, гармон уйнап бәйрәмгә чакырып авыл әйләнү. Тагын кайларда гына сакланган икән әлеге күркәм йола. Без Самара өлкәсе Похвестново районы Гали авылында. Инде онытылып килгән гадәтләрне торгызучы, муллыкта үз хезмәтләре белән тормыш итүче Гали авылы хакында күп сөйләнде, күрсәтелде һәм алар моңа лаек. Нишлек инде? Бу авыл халкы безне тагын бер кат гаҗәпләндерде. Алар ел саен кыш уртасында халкым минем дип исемләнгән иҗат фестивале уздыралар икән. Бу көннәрдә без алар белән бергә булырга уйладык. Татар халкы һәр бәйрәмне ипи-тоз сый-хөрмәттән башлый. Галидә дә шулай булды. Мәдәният йортына килеп керүгә хуш исле икмәк каршы алды. Баксаң, бу искиткеч ризыкларны авылның ипи пешерү осталары әзерләй икән. Безнең ассортиментта 28 наименование. Булкалар, ипиләр, каравай. Бөтен халык, Галау халкы барсы да чабалар, киләләр безгә магазинга. Нигә пикани кырыенда үзебезнең магазиныбыз да бар. Көндә свежий ипи, кайнар ипи көндә чыгарып торабыз. Бәйрәмгә бер туктаусыз халык агыла. Инде әлеге фестивальнең даны башка төбәкләргә дә барып ирешкән. Авыл бик күп кунакларын каршы алды. Тапшыруыбыз барышында без алар белән очрашырбыз. Әлегә сүз хуҗаларга. Без инде беренче мәртәбә үткәргәндә аны сиздек. Халыкка бу кирәк икән. Халык уянды, халык дәртләнде. Безнең Гали авылы илгәрегедән эш белән, дин белән генә тора иде. Ә инде бу гырыф-гадәтләр, татар моңлар, татар җырлары онытылып бара иде. Шуларны без уяттык дисәк тә була. Ә быелгы фестиваль, быелгы үткәр үзе аңа бер төрле без дөрес юлда бару икән аңладык та. Әгәр без алдагы елны үзебезнең районның татар авыллары арасында гына үткәргән булсак, быел инде без зурайттык бу фестивальне. Без Татарстаннан Ширемшәр районын чакырдык, Әсәкәй районын чакырдык, Камышты районы белән. Үзебезнең коллективта бердәм булып, бөтен татар авыллар бердәм булып коллектив ясап чыгыш ясадык. Бүген бездә моң бәйрәме, халкымның фестивале, Гали авылы үз җиренә җыйган барлык дусларны. Халкым минем фестивалендә Татарстанның Ширмешән районының да катнашуы ямь өстенә ямь өстәде. Хәзер бай кешеләр күп, но юмарт кешеләр кими бара. Бу дөньяда. Кеше үз кисәсеннән шундый чыгымнар чыгарып, шундый зур бәйрәмнәр үткәрә икән бу. Зурайдыр, бу калганнарга инде опять Гали авылының үрнәге дә булып тора дип уйлыйм инде мин. Татар халкы бит ул гомер-гомергә җырга, моңга гашыйк һәм шуны җырны, моңны бөтен илгә танытып яши торган халык. Төрле төбәкләрдә, төрле фестивальләр булган сайын без инде чакырсалар да, чакырмасалар да дигәндәй ашкынып, шушы фестивальләрдә катнашырга тырышабыз.
Татар халкының «Халкым минем» дип аталган конкурс ретінде исеменнән үк әйтеп тора, «Халкым минем». Без дус яшәргә, матур яшәргә, тату яшәргә тиеш. Дөньялар имин тыныч булып, бергә шулай озын-озак, әллә ничә гасырлар гел бергә матур итеп яшәсәгез, дуслар. Билгеле бәйге булгач, монда көч сынашу булды. Әмма бу беркемгә дә мөһим түгел иде. Халык шын мәгънәсендә ял итте. Сәнгать әһелләренең чыгышларын карады, алкышлады, кушылып җырлады, елап та алды, тәбрикләүләр кабул итте. Замечательно, что 2010 год 2010 ел Гали авылының 4 гасырлык тарихы белән дә бәйле. Бу бик куанычлы. Ә менә ел башы нинди матур чара белән башлана. Тулы зал, төрле өлкәләрдән кунаклар җыелган. Бу авыл үзенең гореф-гадәтләрен саклап яши. Шуңа да быел Галидә зур татар авылларының беренче бөтен Россия сабан туе узачак. Халкым минем иҗат фестивале кунакларына истәлекле бүләкләр тапшырылды. Махсус эшләнгән тәлинкәләр. Әйдәгез, әлеге бүләкләргә аерым тукталыйк. Бу якларда кулдан эшләнгән иҗат җимешләрен күрергә күнеккән билгеле. Шигү, тегү, калайдан чүкеп эшләү, йорт бизәү дисеңме, барысының да үз остасы. Ә менә әлеге зур булмаган һөнәрчеләр йортында чын мәгънәсендә әкиятләр туа дисәк, ялгыш булмас. Ул Похвестнево районында урнашкан. Мы развиваем культуру. Без милләтебезнең хәзинәсен түкми-чәчми саклап халкыбызга җиткерәбез ди алсу. Кул җылысын, күңел сафлыгын биреп иҗат итәбез. Гел эзләнүләрдә, һәр әсәребездә халкыбызның гореф-гадәтләрен, яшәешен чагылдырган күренешләр, матурлык дөнья сагында. Әйе, алдыбызда пайда булган кечкенә генә гүзәл мизгелләрне башкача күреп була бит. Әнә, күздән калган агач җимешләре белән сыйланырга дип кошлар җыелган. Ничек сокланмыйсың да, иҗатыңда чагылдырмыйсың инде аларны. Самар өлкәсе Гали авылында бәйрәм, халкым минем иҗат фестивале. Бу көннәрдә авыл башкачарак сулый, эшли, яши кебек. Ниндидер яңа кызыклы мәшәкать белән уянганнар алар бүген. Ә авыл матур. Ап-ак кар каплаган таулар белән шыкланган. Һәр өйнең мишеннән әкрен генә үз җаена төтен күтәрелә. Тыныч, рәхәт. Бу мизгелдә без үзебезне ниндидер ышыклыкта, наз тулы куенда сыман хис иттек. Шул ак җирлектә мәчет манаралары тагын да гуруррак калыкты. Кояш нурына чумып утырган әлеге авылга кайтып, күңелгә дәва алгандай булдык. Халкы да матур шуланың. Борынгыдан килгәнне саклый, яңалыкны тиешенчә дөрес итеп кабул итә белә. Шушы хәтле барыбызны да уятты фестиваль. Бөтенебезнең дә катнашасы килә. Беребез белән беребездән ярышып, кичләрен репетицияларга йөрибез. Шундый күңелле, киридән тугандай булдык. Шушы хәтле яратып йөрибез. Былтыр фольклорда катнашырга теләүчеләр әз иде. Быел инде катнашырга теләүчеләрнең саны шул хәтле күбәйде. Сайлап алабыз фольклорларга да кешеләрне. Халкым минем дип аталуы чыннан да халкыбызның, үзебезнең туган теленең гореф-гадәтләрен онытмаска, аларны тагын да яшьрәк буыннарга биреп калдырырга. Бу бит халкыбызның көн күрешен күрсәтә торган җырлар, халкыбызның көн күрешен күрсәтә торган биюләр. Шуңа күрә халкым дип минем дип аталуы бик дөрес. Сәхнәдә гармончылар, кайчандыр дөнья мәшәкатьләренә уралып читкә этелгән гармоннар тагын да ныграк үзәкне үзә торган моң җыйганлар аса. Бүген инде алар Гали авылының горурлыгы. Гармончы бабайларны яшьләр кабат уятса, өлкән буын үз чиратында һөнәрләрен яшь буынга җиткерүне максат итеп куйганнар. Һәм иң куанычлысы, максатларына ирешкәннәр дә.
3 ай дигәндә авылның 3 егете кулында гармон бейетә башлаган. Бу хакта тулырак беләсе килүбезне тәрҗемән Зәки улы Салиховларга китерде. Тәрҗемән абый 7 яшеннән кулына гармон алган. Әткәй уйнады, әнәкәй җырлады дип сөйли ул. Әткәй үрнәгендә үстем. 15 яшымда инде атларга утырып, авыл урый, туйларда уйный идем ди. Тілге басқанша менің уже музыка шыға башлай. Гармон уже тарта ол бармақымда уже. Менің уже тұтына уже, гармон тұты біле уже. Іште музыка. Так, шулай болса ғына гармонда ойнап бұла. Айда, айда, ұтыр. Ұтыр әлі, ну-ка, тұтын әлі. Міне бұл әйбір татар тілін ұнытмасқа да яқшы. Бұл әйбір бек яқшы ол. Міне бұл балалар міне қазір оқытқанда әлі, алар гармон тұта білмейлері, қоян тұтаға да білмейлері. Болса біләдір енді апқайтқашы гармон үткәшін тегілері. Гармоны ұштышы бір қысабы алар білмейлері. Шушыларын тұтарға ұратып біз шушы Исмағайла білі. Қолларын міне басыйға салып, әкіріңіне Исмағайла ерлей ыңыраша. Мен ойнем. Тәке шуларын бармақларын қойып, қазір Аллаға шүкір. Міне шушы гармонны ойнаған балалар, балағына түгіл. Алар енді шын мүсілман балалар болып ерилер, дұрысыңды айткенде. Алар татар тілін, өзіміздің тілін ұнытмайлар, дәл шүбілшедер етелер алар. Бүтәнлерге де өрнек көрсетелер. Гармонда ойнау көңілге рәхәт болып кете. Үш айдан инде халык каршына чыгып уйнар дәрәҗәгә җиткәч, бу егетләрдә өмет бар. Менә әлеге күренеш Гали авылы өчен тарихи вакыйга. Остазлары артына баскан шәкертләр гармон моңының гомерен озынайтучылар. Еллар узгач, бу мизгелне сагынып сөйләргә генә калачак. Беркем дә мәңгелек түгел, ә менә моң яшәячәк. Аңа башка тынырга әлеге буын юл куймас. Сәхнәдә абыйлары гармон уйный, ә 6 яшьлек Фаил шул хакта җырлый. Ничек тә калышмаска, ә халык яратып та өлгергән үзен. Гармон уйним, һаман гармон уйним мин. Остарып җиткәч барсында биетемгә уйним мин. Остарып җиткәч барсында биетемгә уйним. Мин 4-тән. 5-тән. Ая. Мен 6. 2 ел җирлисен икән. Ая. 3. 3. Нинди җырларга яратасың? Мен гармон уйныйм. Гармон. Менә син анда бии җырлыйсың. Биергә кем өйрәтте? А? Биергә кем өйрәтте? Син анда бии җырлыйсың. Үзем өйрәндем. Uçlarımı şapkınlatıp
Яшьләребез акыллы батыр безнең. Әнә, Самарадан килгән егет кызларны гына алыйк. Баскан урыннарында ут чәчеп торалар. Җырлыйлар да, бийләр дә, аларны заман яшьләре ансамбле берләштерә икән. Халкым минем фестивалендә алар беренче тапкыр. Ансамбльгә аралашыр өчен йөрибез без. Татар җырларын яратканга йөрибез. Татар моңын яратканга, туган телебезне яратканга, туган телебезне онытмас өчен йөрибез. Бик куандыра, шундый шатландыра, шундай бер монда зурлар гына түгел, уллар гына түгел, балаларны да без кердек. Балаларның киләчәк бар. Шунысы шатландыра. Үзебез килдек, бүләкләр алыр өчен түгел, күрергә тагын нинди җырлар җырлыйлар, нинди биюләр бар, нинди костюмнар бар. Бик кирәкле бер ул безнең өчен. Аралашу өчен килдек. Туган тел, татар теле булса, яшәсә, димәк, татар халкы булыр, татар халкының киләчәге булыр, димәк, дип ышанабыз без шулай. Festival җыр бәйрәме, күңел бәйрәме, канәгатьлегене күңелгә аңардан ләззәт кенә аласың. Халык үзенең кем икәнен онытмый. Татар икәнен онытмый. Шуның өчен дә кирәк фестивальләр. Аннан соң инде үзенә бер бәйрәм бит. Авылның киләчәге бар. Әнә, мәктәпләре гөрләп тора. Дәресләр беткәч тә кайтып китүче юк. Кем рәсем ясый, кем тегә, бәйрәмнәргә киемнәрне үзләре әзерли монда. Ислам Калимуллинның фестивальдә чыгыш ясый торган костюмы күптәннән әзер. Теле ачылу белән җыр кили башлаган малайның хыялы җырчы булу. Аның үрнәге әтисе белән әнисе. Безнең элек-электән татар халкы җыр белән яшәгән. Үзенең кайгысын да, шатлыгын да җырга бәйләгән. Җыр бар хәлгә дә рәхәтлек бирә күңелгә. Шуның өчен без җырсыз үзебезнең бер көнебезне дә күз аллый алмыйбыз. Нәсимә ире Шәүкәт белән сәхнәдә танышкан. Гомерләре буе җырлыйлар. Минем яшь ягымнан уемда бары җырчы буласым бик килгән иде минем. Мин инде шуңардан да исламның улымның менә җырчы булуына бик шатмын. Алар 3 ул тәрбиялиләр. Төпчекләре исламны җырчы итеп күрәселәре килә. Исламның 3-4 яшендә рәхәтләнеп татарча сөйли башлагач та мин җырлаган җырларга кушылып, кайда припевын, кая бер-ике юлын ияреп җырлый башлагач та минем күңелем белән сөенеп, улым җырлыйсыңмы дигәч, җырлыйм диде. Әле анда язып та өйрәтеп булмый иде хәрефләрне. Беренче мәртәбә халык алдында 8 яшендә җырлады да күңелсезләнеп чыкты. Әнием бөтен кеше миңа карап тора ди. Алар караганга сөенеп тор инде, улым, сине тыңлаучылар булса, син җырларсың әле дидем. Шул көннән хәзер сәхнәдә җырлый. Кечкенә булса да, аның үзе яулаган үрләре бар инде. Җыр бәйгеләрендә катнашырга ярата. Сәхнәдә басып торганда яхшы күз табам да, шуңа карап кына торам. Халкым минем. Менә бу фестиваль безнең халыкка менә бер дәрт биреп тора. Чөнки безнең халкыбыз менә авылыма мин сөенеп кайттым. Чөнки авылыбыз бик тарихлы бик авыл. Динле, гырыф-гадәтләрне саклаган.
Безнең халкыбыз менә эшли дә белә, җырлый да белә, дин дә табыла белә. Бөтен якта уңганлык күрсәтә торган. Күрек зал тулы зал, халык рәхәтләнеп киләләр, китәләр. Безнең авыл өчен бик бер зур шатлыклы вакыйга булды, әлбәттә. Халык сөенә. Бүген шундый матур фестиваль бу авылда. Халкым минем, шунча күп кеше булды. Шуңа матур биеделәр, чигәрсиләделәр. Бик матур фестиваль. Шул фестиваль өчен мин килдем монда, чигүләрне алып килдем инде. Например, менә бу чигү әйтелә бәхет. Менә шушы күгәрчен кебек. Барлы булып, бөтенебез яшик. Амин, шулай булсын. Иҗат бәйрәме дәвам итә. Сүз осталары, җыр, бию, фольклор, уен кораллары буенча көч сынашалар. Билгеле, әлеге фестивальне оештыручылар Похресново районы Туган тел оешмасы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе канәгать. Авыл тирәләренә дә килеп җитү бу фестивальләрнең, бу конкурсларның бу инде үзе дә бер матур хәл. Ул фестивальләргә, ул юнәлешкә зур уңышлар гына теләп каласы килә. Фестивальне Оренбург өлкәсе әсәкәйлеләр дәвам итә. Шундый матур булып фестиваль бара. Аның исеме дә бит халкым минем. Шу хәтле күп халык җыелган монда. Шулай матур итеп җырлап, биеп, яшик әле. Без бит татар балалары. Бәйрәм азагына якынлаша. Билгеле бүләкләүләр, тәбрикләүләр белән үрелеп барган бәйрәм һәркемнең күңелендә матур хатирәләр калдырыр. Шунсыз мөмкин дә түгел. Монда олысы, кечесе бергә булды. Үзләрен дә күрсәттеләр, башкалардан да үрнәк алырга була иде. Бу авылда шушы мөмкинлекне тудырган егетләргә, кызларга рәхмәтләр җиткерәсе генә кала. Яхшылык җирдә ятмый ди халык. Әйе, бүген шушы изге гамәлләрне оештыру, башкару Расих Латыпов җилкәсендә. Ул аны сөенеп, чын йөрәгеннән эшли, чөнки авылын, аның халкын ярата. Нигезенә, теленә, милләтенә тугры кала. Моңны, телне онытмаска, балаларны шуңа өйрәтергә насип итсен. Моңын да, матур гадәтләрен дә саклый Гали авылы. Юкка гына зур татар авылларының беренче бөтен Россия сабан туя. Аларда уздырылмыйдыр шул. Әнә бит нинди гармончылар үсә. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты яшь гармончы Ринат Маннаповка тальян гармон бүләк итте. Шул кичкенә генә тальян моңына 7 миллионлы татар халкының барлык моңы һәм 5 нотасы сыйган. Шул 5 нотадан Бетховен, Моцарт, Чайковский глинкаларына уздырылган Баламишкинны уйналса Ринат, Гали авылы тарихка үз моңы белән, үз тавышы белән, үз җыры белән керәчәк. Тагын бер күп вакыйгаларга, очрашуларга бай сәяхәтебез артта кала. Әгәр безнең татар авылларында шундый көч, дәрт сакланган икән, милләтебез өчен борчылу урынлы түгелдер. Күңелегез ябылган икән, кайтыгыз татар авылларына. Без бит җир балалары. Авылдагы сафлык, нигез көче, гармон моңы рухыгызны арттырыр. Әгәр туган җирегездә, авылларыгызда гармон моңы яңгырамый икән, уятыгыз бабаларыгызны. Алар сезне көтә. Бер-беребезгә игътибарлы булыйк, матур яшик, халкым моңа лаек.